Тел деген дәрия бар. Түбендә инҗе мәрҗән бар. Белгәннәр шумып алыр, белмәгәннәр коры калыр. Хәерле көн укучылар. Мин дә сезне белем дәрьясына шумып, андагы хәзинәләрне табарга чакырам. Барыгыз да әзерме? Әзер булсагыз, алга. Дуслар, Шүрәле малае Шүркә белән сез күптән таныш инде. Салават күпре журналын укып, аның нинди маҗаралы хәлләргә юлыгуын да беләсез. Менә ул бер көнне сандык тапкан. Әмма дә ләкин сандыкны бик ачасы килсә дә, ача алмаган. Ярдәм сорап безгә килгән. Ярдәм итәбезме, дуслар? Синонимнарның нинди сүзләр булуын оныткан икән бит Шүркә. Ә сез беләсезме соң? Әфәрин, укучылар. Әйе, синонимнар дип бер үк яки бер мәгънәле, мәгънәдәш сүзләрне атыйлар. Мәсәлән, кыю батыр, зирәк акыллы, мал мөлкәт. Ә хәзер тылсымлы кодны табуы да авыр булмас инде. Шулай бит? Укучылар, менә бу сүзләр арасыннан синонимнарны дөрес тапсак, тылсымлы кодны да белербез. Туган ил, ватан. Сулды, шинде, кадерле, газиз. Код саны 356. Сез булдырдыгыз, молодцы. Сандык ичендә нәрсә ята икән, дуслар? Нәрсә икән бу, карыйк әле? Сандык ичендә карта ята икән, дуслар. Һәм бу карта безне синонимнар иленә сәяхәткә чакыра. Безнең юлыбыз Ребус таулары, синонимнар елгасы, мәкальләр лабиринты һәм чуалчык урман аша үтәчәк. Куркып калмассызмы? Көчегез җитәрме? Алайса юлга кузгалдык. Хәерле сәгатьтә. Алда Ребус таулары. Ребус таулары артына нинди сүзләр качты икән? Бу сүзләрне тапсак, укучылар, очкышка утырып, таулар аша очарбыз. Балдак һәм йөзек сүзләре синонимнар. Сез молодцы. Таулар аша очып, чуалчык урманга да килеп җиткәнбез. Нинди сынаулар әзерләп куйды икән ул безгә? Әһә, җөмләләрдә буш урыннар бар. Нинди сүзләр куярбыз анда? Җәяшләренә игътибар итегез, дуслар. Җәяшләрендәге сүзләрнең синонимнарын тапсак, безнең җөмләбез дөрес итеп килеп чыгарды. Тикшерәбез. Бара торгач, ул бик арыган, йөдәгән, тал чыккан. Кояш аны җылы нурлары белән назлаган, сөйгән, иркәләгән. Һәм өченче җөмлә. Бу бала бөтенләй ятим, ялгыз, бер үзе калган. Укучылар, лабиринтның ни икәнен беләсез. Әмма дә ләкин безнең алда гади генә лабиринт түгел, ә мәкальләр лабиринты. Чыга алырбызмы? Әйдәгез кешебезне сынап карыйк. Татлы тел аю биетә. Тәмле тел яз кебек, тәмсез тел көз кебек. Синонимнарны табабыз. Әйе, татлы, тәмле, алар синонимнар. Алга таба укыйбыз, укучылар. Белемле кеше югалмас. Укыган уңар, ә укымаган туңар. Монда бу мәкальләрдә безнең синонимнар. Белемле, укыган. Яхшы, молодцы. Алга таба кыюның бәхете алдан йөрер. Батыр ут булыр, куркак юк булыр. Кыю һәм батыр. Шулай итеп без
синонимнар елгасына да килеп җиттек, дуслар. Синонимнар елгасын кичү өчен, анда безгә шушы синоним сүзләрдән күпер салырга кирәк. Дус, иптәш, газиз, кадерле. Менә шәп, күпер әзер. Шулай итеп, без барлык сынауларны үтеп, синонимнар иленә килеп тә җиттек, дуслар. Карагыз әле Шүркә ничек шатлана. Ул сезне ял иткән арада домино уйнап алырга чакыра. Чыннан да синонимнар иле икән бит, доминоларына кадәр сонлы түгел, синонимлы. Өлгөр булуыгызны монда да күрсәтегез әле. Туган теленең серләрен өйрәнү бөек эш ул дигән татар галиме, мәгърифәтче Каюм Насыйри. Телебездә синонимнар бик күп. Алар барысы да безнең лексик байлыгыбызны тәшкил итәләр. Теле синонимнарга бай кеше фикрен төгәл һәм ачык әйтә ала. Җөмләләре җыйнак һәм кыска була. Сез дә туган телебез хәзинәләрен өйрәнүдән туктамагыз. Бүгенгә дәрес сәяхәтебез тәмам. Игътибарыгыз һәм хезмәтегез өчен зур рәхмәт, дуслар. Онлайн мәктәптә очрашуга кадәр.